Исәнмесез эфирда шәршәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Шәһәрдәшләр Тынычлык проспектындагы юлларны капиталь төзекләндерүне сорый. Хакимият Хабаттан әлеге юлларны төзекләндерергә җыенамы? Гүзәл Габдуллина ачыклады. 14-нче комплекста иске балалар мәйданчыгы элементлары камаучалый. Бу сорау кайчан хәл ителер? Россия-Хорватия матчын бөтен шәһәр белән карыячаклар. Чаллыда җанатарлар өчен мәйдан оештырырга телиләр. Шәһәрдәшләр Тынычлык проспектындагы юлларны кабат төзекләндерүне сорый. Исегезгә төшерәм, биредә ремонт эшләре 7 ел элек башкарылды. Шул рәвешле үзәк юллардагы капиталь төзекләндерүгә старт бирелде. Беренче тапкыр юлның сыйфатын велосипедка стакан белән су куеп тикшерделәр. Әмма хәзер бу тәҗрибәне кабатлап булмаячак. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Тынычлык проспектының кайбер участоклары ямаулы яулыкны хәтерләтә. Юллардагы чакырны язын ук ямадылар. Әмма машина йөртүчеләр белдерүенчә, хәзер монда ямаулар гына ярдәм итмәячәк. Капиталь төзекләндерү кирәк. Вакыт җиткән әйе. Ямалар күп. Бик начаррак ясаганнар бай. Яз кына күренә, этот барбар кирәк ясарга. Ездить можно пока, но обновят, хорошо будет. Шәһәрдәшләр автомобильләргә зыян килә башлаганчы юлларны төзекләндерсәләр яхшырак ди. Өстәвенә алар санап чыгарганча ремонтка акча күп кирәкми. Тукталыш павильоннарны алмаштырасы юк, борылышлар да үз урынында. Шәһәрдәшләр арасында юллар сыйфатыннан канәгать булучылар да бар. Если в целом взять по России, скажу, у нас вообще в городе в целом довольно-таки хорошего качества. Поэтому, собственно, проблем не вижу. Если выехать за пределы того же самого Республики Татарстан, посмотреть, наверное, нам надо просто радоваться тому, что у нас есть. Башкарма комитетта Тынычлык проспектында ремонт узыру турында уйлыйлар инде. Бүгенге көндә киләсе елга төзекләндереләсе юллар исемлеген төзи башлаганнар. Планируется, разрабатываются планы. Когда они будут утверждены, согласованы, естественно, мы в первую очередь об этом оповестим. У нас ежегодно формируется перечень дорог, которые подлежат ремонту. Он исходя из текущего состояния дорожного покрытия и состояния улично-дорожной сети. Төзекләндерәсе юллар исемлеген төзергә шәһәрдәшләр дә булыша ала. Исемлекне төзегәндә халык мөрәҗәгатьләре исәпкә алына. Халык контроле порталындагы мөрәҗәгатьләрне дә карыйлар. Мисал өчен 2016 елга кадәр калдырган гөзерләр үтәлгән инде. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. 14-13 йорты каршында урнашкан басуда балалар мәйданчыгының уен корылмалары ята. Биредә яшәүчеләр уен корылмалары балалар сәламәтлегенә зыян китерә ала дип курка. Әлеге урынга иҗат төркемебез юл тотты. 14-нче комплекстагы мәйданда 2019 елда балалар бакчасы төзелергә тиеш. Әлегә бу территория койма белән уратып алынмаган. Бирегә күрше 14-07 йортындагы балалар мәйданчыгын яңартканнан соң иске уен корылмаларын ташлаганнар. Неделю уже лежит и не убирают. Представляет опасность, потому что я видела, что дети здесь лазят, дети маленькие, до 10 лет. Бу площадкага келгенде, ул темир-тимир, менимчә, ул көпчелегендә металлымга дип калгандыр. Аны миңа калса, машина белән генә бәйле рәвештә яткыралардыр. Уен корылмаларын кайчан алып китәләр дигән сорау белән без идарә итүче оешмага мөрәҗәгать иттек. Биредә бу проблеманы тиз арада чишәргә вәгъдә иттеләр. Демонтированный элемент детской площадки будет вывезен сегодня, потому что они непригодны для эксплуатации дальнейшей. Повода для беспокойства нет. Машина вызвана, сегодня вывезена будет. 14-нче комплекстагы ташландык мәйдан биредә яшәүчеләрне инде күптәннән борчый. Бу урынны куак баскан, шүплеккә дә әйләнүе ихтимал. Шуңа да шәһәрдәшләр бу урында яңа балалар бакчасының төзелүен түземсезлек белән көтәләр. Мәргән Файрушна, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүген социаль шелтәрләрдә шәһәрдәшләр кичә булган яшеннең фотолары белән уртаклашты. Һава торышының начарлануы турында синоптиклар берничә көн рәттән кисәтте. Бу Бигеш аэропортында да уңайсызлыклар тудырды. Яшен аркасында Мәскәү самолеты Уфа аэропортына төште. Башкортстан башкаласыннан пассажирларны Чаллыга автобус белән кайтардылар. Көчле җил аркасында 59-нчы комплекста ауга чауган. Ул бераз автомобильгә дә эләккән. Шәһәрдәшләрнең соравы игътибарсыз калмады. Футбол буенча дөнья чемпионаты башланганнан бирле башкарма комитетка фан-зона оештыруын сорап мөрәҗәгать итүчеләр саны күп булган. Безнең футболистлар финалның 4-1 өлешенә чыккач, Россия-Хорватия матчын карау өчен мәйданда трансляция оештыруга күрсәтмә бирелде. Хәзер бу мәсьәлә өстендә эш алып барыла.
Организация такого мероприятия – дело комплексное, поэтому в первую очередь необходимо согласование всех служб, проработать моменты технического обеспечения мероприятия, транспортного обеспечения, обеспечения пунктами питания. И самое главное, что необходимо проработать, это вопросы обеспечения безопасности челнинцев. Әзә бистәсендәге Әбузәр мәчетендә Чаллы мөслимәләре җәмгыяте тарафыннан никахта булмаганы мөселман яшьләре өчен очрашу кичәсе узды. Биредә егетләр һәм кызлар үзләре белән таныштырды, булачак гаиләләрен нинди итеп күрүләрен сөйләделәр һәм бәхетле гаилә серләренә төшенделәр. Мондый очрашуларны киләчәктә тагын уздырырга ниятлиләр. Biz bunday чараларны инде беренче генә үткәрүебез түгел. Яшьләргә бик ошый. Бу безнең Элек-электән үк килгән бер гореф-гадәт йола кебек нәрсә инде бит. Хәзер без шуларны кабат искә күтәреп, традицияләрне дип әйтәбез инде бит. Аякка бастырырга телибез менә шушындый юллар белән. Абдулла Алиш исемендәге әдәби премияга әсәрләр кабул ителә дип хәбәр итә Татарстан язучылар берлеге. Бу мәртәбәле бүләк балалар язучыларына бирелә. Аның максаты сабыйларда китапка кызыксыну уяту. Нәтиҗәләр көз көне ясалачак. Премия 96 елдан гамәлдә. Чаллыда аңа бер генә кеше ие. Безнең әле бердән-бер Рәшит Пәшәр дигән язучыбыз гына үзенең Ой кызының зәңгәр чиләге исемле китабы өчен Абдулла премиясенә лаек булган иде. Менә инде быел без тагы үзебезнең берәр кандидатураны чыгарыбыз дип карыйбыз инде. Ә хәзер реклама. 20 ел Чаллы халкы мәнфәгатьләре өчен Ларкон матурлык һәм туризм үзәге шелтәре үзенең юбилеен билгеләп үтте. Барабеск бульварына чакырылган кунаклар арасында безнең иҗат төркеме дә бар иде. Ларкон матурлык үзәге шелтәре хезмәткәрләрен һәм клиентларын барлык кунакларны сәхнәдән Валерий Леонтьев, Сергей Зверевның игезәкләре, күңелле аниматорлар котлады. Желаю Ларкону процветания, счастья, всего хорошего, благополучия, чтобы все были счастливы. Всего самого хорошего, здоровья организаторам, всем, хорошего позитивного настроения. Махсус фотокабинкада теләгән һәркем Ларконның юбилее хөрмәтенә фотога төшә алды. Компанияның белгечләре үз эшләренең чын осталары. 20 ел буе алар кешеләргә матурлык өләшәләр. И я благодарна всем нашим клиентам, которые приходят к нам, которые доверяют свою красоту, чтобы мы ее сделали, доверяют свой отдых с Ларкон Тур. Я очень счастлива, что мы сегодня, нам только 20 лет, и это только начало. Менә 20 ел инде Ларкон матурлык үзәге шелтәре булудан тыш туризм хезмәте дә күрсәтә. Биредә сезне тагын да күркәмрәк итә алалар. Будь в тренде девизы белән дөнья буйлап сәяхәткә дә җибәрәләр. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз. Современные модели слуховых аппаратов в центре хорошего слуха «Радуга звуков». Телефон в Набережных Челнах 92 32 38. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.